Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Эх, иң шәпләре, татар яшьләре, алга барабыз, бергә без булдырабыз. Дуслар, сәлам! Бүген урамда искиткеч. Телефонны кулдан төшерәсе дә килми. Э, чыннан да матурлыкны белгән кешегә, блогерлар өчен бүген контент ясарга менә дигән көн. Ә, дуслар, блогерлар дигәннән 14 июнь халыкара блогерлар көне. Ә хәзерге вакытта без барыбыз да әз-әзләп блогер дип әйтсәк тә була. Шуңа күрә бәйрәм белән безне! Әйе, әйе, дуслар, чынлап та бәйрәм белән сезне барыгызны көтеп алган бәйрәм белән сәлам, сәлам! Ә, Руслан, сәлам. Ләкин син нинди бәйрәм турында сүз барганын беләсеңме соң? Чулпан, әлбәттә беләм. Юк бар сорау белән башымны катырма инде, яме. Мин бер генә мизгелгә миңа шалтыраталар, яме? Ә, окей, Google. Июнь уртасында нинди бәйрәмнәр бар? Угу. Угу. Чулпан, дустым шалтыраткан иде, гафу. Россия көне минем иң яраткан бәйрәмнәрнең берсе бит ул, Чулпан. Ул бит суверенитет кабул ителгән көн. Менә сиңа сөйләгәндә дә күңелдә ничектер патриотлык хисе барлыкка килә. Руслан, синең яраткан бәйрәмең узып китте бит инде. Ул бит уникесе көнне иде, Россия көне уникесе. Ә менә хәзер мин дусларны ә, тиздән булачак блогерлар бәйрәме белән котлыйсы килгән иде. Блогерлар! Бәйрәм белән сезне, дуслар! Блогерлык ул бит үзе бер зур дөнья. Нәкъ шулай. Һәм бүген без әлеге дөньяның бераз серләрен ачачакбыз. Ә әлегә... Ә әлегә алдагы видеоязма тукталып алыйк. Сәлам, сәлам, сезнең белән Татарча Weekend сәхифәсе һәм мин Талия ышандырып әйтә алам, минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итергә өйрәнерсез. Әгәр дә без бүген блогерлар турында сөйләшә башлаганбыз икән, мин сезгә ялыгызны Казанның иң популяр Инстаграм урыннарына барып, башкалабызның иң матур урыннарында фотоларга төшеп, Күп-күп лайклар җыярга тәкъдим итәм. Туктагыз, әйдәгез сезне дә инстаграмга төшерәм. Туристлар арасында иң популяр урын ул, әлбәттә, Кол Шәриф мәчете. Әгәр дә кеше Казанга килә икән, аның инстаграмында һичшиксез зәңгәр мәчетле фото пәйда булачак. Бу инде тикшерелгән. Казан Кремле территориясендә урнашкан Кол Шәриф мәчете Татарстанның төп, ә Европаның иң зур мәчетләренең берсе. Казан Кремленең төньяк дивары артында, Казан су буенда тагын бер истәлекле урын, Игенчеләр сарае бар. Диварның тышкы ягы кече архитектура сыннары белән бизәлгән. Урта бер җиргә бронзадан эшләнгән 20 метр биеклектәге муллык агачы сыны урнаштырылган. Игенчеләр сарае каршындагы буш тугайда бик матур бакча-парк та эшли. Сез бирегә килеп тә үзенчәлекле фотолар ясый аласыз. Ә инде баналь булмаган фотолокация эзләсәгез, һичшиксез, Миллениум күпере янына килегез. Миллениум, ягъни Меңьеллык күпере Казансу аша төзелгән Казанның иң биек күпере. Күпер кичүенең тулы озынлыгы 1524 метр. Күпернең исеме Казанның 1000 еллык юбилеена багышланган. Киләсе истәлекле урынны аеруча яңа өйләнешүче парлар ярата. Чаша ЗАГСы каршында еш кына туй фотосессияләре уза. Ләкин гади Инстаграм фотолары өчен дә бу урын менә дигән. Яңа объект Казан гаилә үзәгенең рәсми исемен алган. Әмма аның халык телендәге исеме Чаша, ягъни кәсә. Бу бина традицион татар казаны йорттагы муллык символы формасында. Күрәсең, проектчылар һәм дизайнерлар Казанга дөньяда булмаган иң үзенчәлекле һәм кызыклы никахлашу сарае уйлап тапканнар. Тагын да тәэсирлерәк сторислар төшерәсегез килсә, чашаның өстенә менеп, Казаныбызга өстән карарга була. Менә хәзер Казанның Инстаграм урыннарын белдегез, шуңа күрә тиз генә җыенып әлеге урыннарга фотога төшергә барыгыз һәм күп-күп лайклар җыегыз. Чулпан, син безгә блогерлык серләрен ачам дигән идең. Менә күз алдыңа китер. Син блогер буларак хыялланасың. Ләкин сине һәрвакытта нәрсәдер туктата. Менә иң беренче чиратта синең алдыңда нинди киртә булырга мөмкин? Белмим. Мөгаен, курку хиседер. Чөнки хәзер блогерлар бик күп, алар арасында югалып калу да бик җиңел. Күп кенә сәләтле кешеләр нәкъ шулай дип уйлый да. Аларның кайберләре инде төшерергә тема калмады, бүтән блогерлар инде бөтен әйберне дә ачыклап бетерде дип төшенкелеккә бирелә. Чулпан, китап язучылар да шулай дип уйлаган булса, безнең китапханәләрдә бары тик бер барлыгы ун китап булыр иде. Ә алар миллионлаган. Ә иң мөһиме, дуслар, һәр китапның үз укучысы була. Нәкъ шулай ук һәр блогерның да үз аудиториясе һәм үз язучылары була. Иң мөһиме, беренче адым ясау. Ә аннан соң инде сез үзегезнең дөрес юлда икәнлегегезне үзегез дә аңлаячаксыз. Чулпан, беренче адым дигәнең, менә блогер булдык, аудитория җыйдык ди. Ә алга таба нәрсә эшләргә кирәк? Ә аның турында берничә минуттан соң белерсең. Сәлам, сәлам, яшьләр! Сезнең арагызда барыгыз да блогерларны күзәтеп барасыздыр дип уйлыйм. Ә менә татар блогерларын сез беләсезме? Бүген шундый танылган блогерның берсе белән мин сезне таныштырып китәргә булдым. Һәм шуларның берсе ул да булса Инстататарки. Инстататарки блогы. Татарстанның иң танылган блогер кызлары. Альбина һәм Резеда әлеге эшне инде дүрт ел дәвамында башкаралар. Алар төрле кызыклы видеолар, вайннар төшерәләр. Шулай ук беренчеләрдән булып, блогерлар арасында баттлларны да алар эшли башлый. Үзләренең блогларын татар телендә алып баручы блогерлар Татарстанда искиткеч күп, ләкин нәкъ менә алар. Туктагыз әле, нәрсәдер килде бугай. Гөлназ, әйдә синең белән баттллашып алыйк әле. Инстататарки мине баттлга чакыра? Ниндиерәк баттл соң ул? Нәрсә эшләргә кирәк була? Баштан алар белән сөйләшеп алырга кирәк. Резеда, сәлам, сәлам! Яңа гына алдым сездән баттл һәм нәрсә дип әйтергә дә белмим. Уйлап-уйлап тордым да, минем бер яңа шундый фикер килде башка. Әгәр дә син минем сорауларыма җавап бирсәң, мин сезнең баттлны кабул итәчәкмен. Ярар, бәй, син генә калдың бит инде баттлда катнашмыйча, шуңа сиңа да бирергә булдык баттлны. Әйдә, мин әзер синең сорауларыңа. Алайса, тыңла, менә беренчесе шундыйрак. Син инде хәзер танылган блогер, безнең Татарстанда аеруча да. Ничегрәк булып китте ул, ничек башланып китте блогер булу? Без бит инде үзебезнең аккаунтны Альбина белән икәүләп алып барабыз. Икебез дә авыл кызы. Һәм мин Альбинага әйттем, Альбина, әйдә берәр бизнес ачып җибәрик. Өйдә ятабыз, икебез дә актив. Шулай уйлаштык, уйлаштык та Альбина миңа тәкъдим итте, әйдә ди, блогер булыйк ди. Татарстанда блогер кызлар вообще юк ди, бу ниша дип әйтик инде русча әйткәндә, буш ди. Һәм шул көннән без беренче видеоны төшердек тә, шуннан инде блогны алып та бара башладык. Ә болай менә тормышта инде таныйлармы сезне? Күп таныйлар, даже менә ничек диләр, кайвакытны менә Сабан туе ул берәр нинди олы мероприятие булганда, кеше җыелып торган урыннан китәсең дә, ай, кара, Иза татарка, Иза татарка, эй, төртә икенчесенә, андый хәлләр дә булгалый. Әстәгафирулла, яңгыр идет монда хәзер, яңгыр. Надо все дела закончить быстрее. Әле су да сибәсең бар. Су сибәсе бар. Ох. Әйдә кил инде. Хәзер менә безнең Шаян ТВ каналында да бара шундый проект, ул да булса яшь блогерларга багышланган. Инде яшь блогерларга ниндиерәк киңәшләр бирер идең, нинди теләкләр теләр идең? Һәр кеше ул бит индивидуален, әйме? Кеше үз, үзе булып калырга кирәк. Ничек бар, шулай яратырга тиеш сине кеше. Менә хәзер инде мин дә сезнең баттлны кабул итәргә әзер, чөнки барлык сорауларыма да син җавап бирдең. Алайса, синең белән баттлда очрашканга кадәр. Эй, рәхәт инде шундый җиңел кешеләр белән. Сине куркытмас өчен җайлы гына бирем бирим әле. Әйдә, урамда салкын су белән коенып ал әле син. Аллага тапшырдык. Куркытам мин сезгә, чынлап әйтәм. Менә мондый булды бу. Җәй көне сез дә эшләп карагыз, бик әйбәт. Яшисләр килеп китте, дуслар. Мондый кырыс биремгә мин дә шундый ук белән җавап бирергә тиеш бит инде. Шуңа күрә миннән бирем шундыйрак булыр. Битеңә туфрактан менә дигән маска яса әле. Хә, мунча кермичә булмый инде. Шулай итеп, без сезнең белән бүген Инстататарки блогын алып баручы Резеда белән сөйләштек. Ә безнең әле батлыбыз дәвам итә, ә сез тапшыруны карый торыгыз. Менә миннән сиңа киләсе бирем шундыйрак булыр. Россия көненә Татарстан яшьләреннән һәм Таврида арт-кластерыннан бүләк, Казан урамында Габдулла Тукайның зур портреты. Зур мәгънәсендә 152 квадрат метрлы рәсем күз алдында тотыла. Әлеге эш өчен рәссамны яшьләр бик җентекләп сайлый. Ул да булса, бөтен Рәсәйгә танылган стрит-рәссам Дамир Бозик. Аның dot-paint, ягъни нокталап ясау техникасы инде ерактан танырлык. Ләкин бөек Тукай муралы өчен ул валиклы техниканы да куллана. Чөнки эшнең мәйданы артык зур. Эш барышын казанлылар карап кына калмады, ә үзләре дә өлеш кертә алды. Инстаграм битендә Дамир Бозик һәр теләге булган кешене ярдәмгә чакырды. Теләүчеләр, әлбәттә, табылды. Тукайның иң зур портреты өчен нинди һәм күпме күләмдә буяу кирәк булганын да шулай ук күрергә була иде. Берничә көн дәвамында барган тыгыз эш нәтиҗәсен Татарстан урамы 64 нче йорт диварында күрергә була. Матурмы? Э, нәрсәдер җитеп бетмәгән кебек, Чулпан. Ә менә монысы? Бысында киресенчә нәрсәдер артык. Ну, менә монсын кара инде. Ого, менә бусы шәп. Әйе шул. Дуслар, иң беренче чиратта э, сезнең профильгә кергән кеше нәкъ Руслан кебек сезнең фотографияләргә игътибар итә. Сез ничек кенә матур һәм информатив пост-постлар язмагыз, кеше иң беренче чиратта сезнең визуалга караячак. Шулай бит, Руслан? Нәкъ шулай. Ә инде сез үзегезнең лентагызда фотоларыгызны төрле ракурслардан тик стилистика э, буенча бер төрле эшләргә тиешсез. Тик, дуслар, иң мөхиме, бер төрле селфилар белән генә үзегезнең лентаны тутырырга һичшиксез ярамый. Нәкъ шулай, профильдә гармония булырга тиеш. Бераз селфи, бераз видео, бераз э, бөтен буйга фотолар һәм шулай ук детальләргә дә игътибар бирергә кирәк. Мәсәлән, матур архитектура яисә инде аутфит. Әй, Чулпан, син бу теманы бик яратып сөйлисең, тик әйдә әлегә алдагы видеоязмага тукталып алыйк. Соңгы арада дөнья бик күп үзгәрешләр кичерде, ә мәгариф өлкәсе тагын да алгарак китте. Хәзер мин сезгә барысын да күрсәтеп китәчәкмен. Мәгариф өлкәсенә килгәндә, күптән түгел Казан федераль университетында алтынчы халыкара педагогик форумы турында әйтергә кирәк. Ләкин быел ул бөтенләй яңа форматта, дистанцион онлайн рәвештә узды. Приветствовать всех участников и поделиться своими мыслями с учетом той темы, которая была заявлена. Гел онлайнда эшләргә тоже бик җиңел түгел. Менә минем онык та укый мәктәптә онлайн режимда. Ул иртәннән кичкә хәтле компьютер кырыенда утыра. Әйеме? Безнең студентлар да шулай утыралар. Алар әле ограниченный пространствода, общежитиедә утыралар. Ничектер ул программалар бит записьта да калалар, алар үзләре осваивать итәләр. Ну, менә отзывлар буенча основной контингент безнең студентларның начар әйтмиләр. Күбесе даже әйтәләр, менә Ул система параллельно эшләргә тиеш, аннан соң да. Форум бер үк вакытта ВКонтакте, Одноклассники, YouTube, КФУ сайты платформаларында барды. Педагогик югары уку йортларының студентлары Россия һәм чит ил спикерларының барлык видеоларын карап, ирекле рәвештә файдалана ала. Сайтта календарь бар, аның буенча алар үзләренә ошаган секцияне сайлап куллана алалар. Безнең бу форумнарда, конференцияләрендә Җир шарының бөтен төбәкләреннән дип әйтергә була, йөзләрчә илләрдән яшь галимнәр катнаша. Алар өчен үзара аралашу мөмкинлеге туа. Алар бер-берсенә яңа ачышларын җиткерәләр, анализлыйлар. бәхәсләшәләр һәм киләчәккә планнарын да билгелиләр. Әлеге форумда бик күп яңалыклар. Берсе ул, әлбәттә, менә бу 3D күзлекләр. Безгә күрсәтерсез микән, ничек эшли микән бу? Так, смотрите. Ага. Надевайте шлем. Киябез. Ага. Сейчас перед вами появится виртуальная аудитория, О. в которой будет присутствовать также мои коллеги. Әйе, кешеләр дә утыра монда, дуслар. Чтобы вы могли управлять своим положением, вам необходимо пользоваться пультом управления. Ага. А с помощью данной кнопки вы можете делать выбор на панели управления, которая вам необходимо будет. Данной кнопкой вы можете делать, направляете то положение, которое вам необходимо, нажимаете и выбираете. Шулай итеп, фән һәм технологияләр бер дә урында тормый, һәм бу бик сөендерә. Якын киләчәктә бөтенебез дә бу виртуаль дөнья белән кулланырбыз дип ышанып калам. Руслан, менә аккаунтыбыздагы фотоларны җыйладык дим. Аннары нишләргә? Аннары, Чулпан, иң авыры, пост язу. Юк инде, иң авыры ул, минемчә, язучыларны туплау. Ә берничә җөмлә язу, минемчә, бик җиңел. Чулпан, тукта әле менә. Җиңел дигән буласың, әйме? Ә, менә үзең Инстаграмда утырганда син инде фотоларга лайк куеп алга таба гына дәвам итәсеңме яки инде кайберләрен укыйсыңмы? Ну, Менә Чулпан. Шуңа күрә постны язуы бик мөһим, чөнки блогер кеше үз сүзен әйтә белергә тиеш. Ә кешене ничек укытырга соң? Моның да берничә сере бар, Чулпан. Беренчедән, постның исеме яңгырап, кычкырып тора торган булырга тиеш. Ә икенчедән инде синең язуың беренче җөмләләр, беренче сүзләрдән үк шулай ук кешенең игътибарын җәлеп итергә. Һәм инде өченчесе, ул да булса син үзеңнең постыңны сториска куя аласың. Ә дүртенчесен мин беләм. Сезнең постыгыз бердәм текст кебек булырга тиеш түгел. Аны кызыл юлларга бүләргә кирәк. Андый очракта текст җиңелрәк кабул ителә. Һәм шулай ук сез пост ахырында дусларыгыздан фидбэк, ягъни инде аларның фикерләрен сорый аласыз. Ә инде статистикада, дуслар, сез үзегезнең язылучыларыгызның кайсы вакытта актив булып сезнең постларын каравын белә аласыз һәм инде ниндирәк төрдәге, нинди стильдә булган фото һәм видеоларны күбрәк караганнарын белеп таныша аласыз. Руслан, мин сине бу темада шундый профессионал икәнлегеңне белмәгән идем. Чулпан, мин әлеге тема турында Кояш батып таң атканчы сөйли алам. Тик... Без белән дә уртаклаш инде. Чулпан, моның барысы белән дә уртаклашырмын. Тик әйдә әлегә видеоязмага тукталып алыйк. Хәзерге көндә сторислар профильгә караганда да Инстаграм тормышыбызда мөһимрәк роль уйный. Шуңа күрә сезнең чын мәгънәсендә уңышлы блогер буласыгыз килә икән, сезгә аларга күбрәк игътибар бирергә кирәк. Нәкъ шуның өчен Мин бүген сезгә сезнең сторисларыгызны онытылмаслык итә торган берничә бик кызыклы лайфхак әзерләдем. Сезнең гиф белән кулланганыгыз яисә аның турында ишеткәнегез булса да бар дип уйлыйм. Ләкин минемчә әле күпләрегезнең шәхси гифкасы юктыр. Һәм шуңа күрә бүген мин сезгә аны ясарга өйрәтәчәкмен. Аның өчен без алдан ук берничә ике-өч секундлык үзегезнең эмоцияләрегезне белдерә торган төрле-төрле менә шундый видеолар әзерлибез. Unscreen нокта ком сайтына керәбез һәм үзебезнең шул видеоны әлеге сайтка йөклибез. Әлеге сайт сезгә үзеннән-үзе менә шундый гиф ясап бирә. Һәм астагы ну, скачать дигән менә шул э, төймәгә басабыз. Менә ул минем әлеге гифкам. Һәм шуннан соң сохранить изображениега басабыз. Безнең гифкабыз инде минем галереяда. Менә без аны шулай күрә алабыз, бик кызык килеп чыккан. Ә, соңрак аны инде историябезгә, Инстаграмга йөкләр өчен без скопировать фотога басабыз. Инстаграмга керәбез. Мәсәлән, менә бу фотографияне сайлыйм ди. Менә әлеге фотографиягә гифканы куяр өчен без башта басабыз менә шул АА дигән шундый кечкенә генә бер төймәгә. Ул безнең экранның уң як почмагында тора. Һәм вставитька басабыз. Менә безнең гифкабыз инде безнең историядә. Һәм икенче мөһим элемент ул да булса шрифт. Мин дә күпләрегез кебек үк кайвакыт иртә белән язучыларга хәерле иртә теләргә яратам. Ләкин үзегез аңлыйсыз инде, бу яңа креатив идея түгел, ләкин хәерле иртәне дә без оригиналь рәвештә яза алабыз. Һәм бүген мин сезне шуңа өйрәтәчәкмен дә. Аның өчен без менә сайланган фотографияне Инстаграмның әлеге урынына урнаштырабыз. Һәм, мәсәлән, минем инглизчә good morning дип язасым килә ди. Һәм беренче О хәрефе урынына мин инглизчә кояш куям. Аның өчен мин гифларга басып, сан дигән гиф эзлим. Менә шулай сез, әлбәттә, бүтән гиф та сайлый аласыз, бүтән сүз дә яза аласыз. Бүтән хәрефләрне мин төрле-төрле буяуларга, төсләргә буяп, менә шулай тезеп чыгам. Һәм хәзер иң кызыклы һәм иң җаваплы момент. Без янәдән гифларга керәбез һәм инде сан урынына коллаж дип язабыз. Һәм безнең менә шундый бик матур гәзитләрдән кисеп алынган кебек шундый хәрефләр чыгачак. Һәм мин иң беренче чиратта М хәрефен эзлим һәм үземнең историягә куям. Ә менә иң ахыргы хәрефне, мәсәлән, Г хәрефен, э, мин хәтта үз кулымда яза алам, минемчә, алай тагын да матуррак һәм кызыграк килеп чыгачак. Менә шулай. Һәм сез әлеге историяне инде үзегезнең профильгә йөкли аласыз. Ә минем бүгенгә шулар иде. Бик матур историяләр һәм креатив идеяләр сезгә. Руслан, язырга әйбер булганда язып, төшерергә әйбер булганда төшереп була. Ә инде блогерлык өчен гомумән илһам яисә мөмкинлек булмаса, күп уйларга да кирәкми. Мәсәлән, мисал өчен үзизоляцияне генә алыйк. Чулпан, блогерлар бит алар иҗади кешеләр. Алар һәр әйбернең якты ягын табалар һәм үзизоляция вакытында да бик кызыклы әйберләр уйлап таптылар. Мәсәлән? Мәсәлән, күп кенә танылган блогерлар үзләренең блоглары турында кызыклы остаханәләр уздырдылар, конференцияләр оештырдылар, инде флешмоблар һәм челленджлар да башлап җибәрделәр. Руслан, менә бит гади кешеләр дә үзләренең эшчәнлеген алмаштырды. Үз изоляция вакытында алар өйдә булса, хәзер менә, күргәнеңчә, паркта рәхәтләнеп ял итәләр. Дуслар, сәлам! Сезнең белән мин Зөлфия. Күпләрегез инде ишеткәндер. Татарстан Россия төбәкләреннән беренчеләрдән булып, үзенең чикләрен туристлар өчен ачачак. Казанлылар әлеге яңалык турында нәрсә уйлый икән һәм гомумән, алар ял итүне күбрәк өйдә яисә паркта үткәрергә телиләрме икәнен бүген без белергә булдык. Паркларда вакытны хәзер ничек уздырырга? Пикникка чыгарга. А можно со своей второй половинкой, либо с друзьями. На скамеечке посидеть. Вы тоже со второй половинкой? А, нет, мы друзья. А жаль. Без качельдә утырабыз. Һәм фотолар эшлибез. А можно взять вкусной еды, доставку, да, и присесть где-нибудь. Ходить в ресторан. Ну, Есть и мороженое? пошопиться, да. О, И есть класс. мороженое. Ә үзең белән нәрсә алырга кирәк? Что, что нужно здесь? Су. Су, Самое главное, су. Монда бик кафелар, бик күп кибетләр күп. Без сатып алдык та, утырдык та, шунда матур иттереп ашадык, эчтек, сөйләштек, көлештек. И вот так, ковер, ну, такие. Ну, с собой сумочка, телефон возьмем, все. Желательно плед, чтобы можно было расстелить. Ябынып йокларгамы? Әйе. Дуслар белән килгәндә дистанцияне сакларга кирәкме, ничек уйлыйсыз? Дуслар белән? Ну, барыбер дә теге барыбер әле куркынычрак дип әйтер идемме, миңа кажется, кирәк. По возможности, да. А вы сохраняете? В данный момент нет. Вместе живем. Ә менә кара сез баш киеме кигәнсез. Ул кояштан саклыймы соң? Кояш бит каты кыздыра. Ну, не знаю. Не совсем черный. Не совсем. Казань очень понравилось, потому что тут очень красиво и люди такие милые. Рәхмәт булсын. О, кызлар ТикТок пешерә диясем, ТикТок төшерә. Сәлам, кызлар. Вы ТикТок снимаете, да? Да. Мин әле сезнең янга, мин дә сезнең белән биеп алыйм әле. Ну, давайте. Әйдәгез миңа күрсәтегез хәрәкәтләрне. Зөлфия Хасанова һәм Казан шәһәре яшәүчеләре махсус яшьләр тукталышы өчен. Дуслар, без сезне бүген блогерлар дөньясы белән таныштырдык һәм бик кирәкле һәм кызыклы мәгълүматлар сөйләдек. Боларның барысын да барысын да бер тапшыруда сөйләп бетерү булмый. Блогер булу бик кызыклы тоелса да, чынлыкта ул бер дә җиңел түгел. Хәзерге көндә блогерлык профессиональ эш дәрәҗәсенә җитә. Бик дөрес, Чулпан. Ә инде күбрәк беләсегез килсә, блогерларның серләре, үзенчәлекләре һәм инде лайфхаклар турында сез тулырак безнең Шаян ТВ каналының онлайн телевизион блогерлар мәктәбендә белә аласыз. Әлеге мәктәп турында тулырак безнең Инстаграмда язылган. Ә инде профилегез матур булуын телисез икән, сезгә бик белемле булырга кирәк. Мәсәлән, сезгә дизайнны, монтажны белергә кирәк. Һәм шулай ук кызыклы контент булдыруы бик мөһим. Руслан, контент дигәннән минем бер идея бар. Нинди? Әйдә, күрсәтәм. Тукта, әйдә без тамашачылар белән саубуллашыйк, ә аннары инде синең контент идеясы белән танышырбыз, я? Дуслар, бүгенгә сезнең белән Чулпан һәм Руслан иде. Хуш, хуш. Сау бул. Әйдә киттек. Ул кем? Ул тиен.